Йонны авылында игелекле гомер кичерүче, кадерле һәм яраткан тормыш иптәшем, әниебез, нәнәебез, апабыз һәм алма апабыз, Алия Сөбхан кызы Ишанованы 60 яшьлек юбилей белән кайнар котлыйбыз. Кадерле без сиңа ныклы сәламәтлек белән, киләчәктә дә шулай безнең яшәешне ямьләндереп, безгә көч, дәрт биреп, тик бәхет җырларында гына тирбәлеп, назлы, шатлы, куаныч җилләрендә генә иркәләнеп, күңелең кебек матур һәм мул тормышларда гына озын-озак яшәүеңне телибез. Бер кайчанда кайгы-хәсрәт күрмә, әрнү, сагыш белмә. Яныңда һәр вакыт кадерле кешеләрең булсын, таяныр дусларың булсын. Киләчәктә дә тормышыбызның яме булып, тазалыкта, саулыкта, тормыш иптәшең, әтиебез Мөхәммәд белән сандугачлардай гөрләшеп кенә озын-озак гомер итәргә насыйп булсын. Безнең кадерле кешебез бар гомерен медицина өлкәсенә багышлады. Кешеләр сәламәтлеге сагында торды. Кадерле әниебез, әтиебез белән күркәм йорт тергезеп кереп, безне 3 балаларын, Хәбибулла, игезәк улларын Хәсән белән Хөсәнне үзләре үрнәгендә сөйәр, кешелекле булырга өйрәтеп үстереп, белем биреп, олы тормыш юлына чыгардылар. Бүгенге көндә инде алар 6 оныгына сөйнеп, Худайга шөкер кылып, тормышларыннан канәгать булып, кош-кортын, бакчаларында мулдан яшелчә җимешләрен үстереп, бәхетле гомер кичерәләр. Безнең кадерлебез, олы йөрәкле, изге күңелле кеше, дин юлына басып, намазлар укый, акыллы, төпле киңәшләрен бирә. Безнең өчен янып, üzülеп яшәгән, безгә һәрчак фәһемле киңәшләрен биреп, дәртләндереп торучы, телеңне йотарлык тәмле аш-сулар белән сыйлап, күңелләрне җылытучы, безгә канат куючы, җир йөзендәге иң кадерле, газиз кешебезгә без бүгенге көндә барыбыз да рәхмәтле. Безнең хакка кылган барлык изге эшләрең, игелекләрең, дугаларың өчен мең рәхмәтләр сиңа, кадерле без. Киләчәктә тагын да бәхетле булып, корычтай нык сәламәтлек белән, безнең белән бергә озын-узак гомер итәргә насыйп булсын. Форсаттан файдаланып, яраткан аныгыбыз Замираны туган көне, 11 яшы тулган көне белән котлап үтәсебез килә. Замирабызга нык сәламәтлек, бәхет, озын гомер һәм яхшы билгеләрне генә укып, безне гел сөендереп торуын, барлык теләкләрнең тормышка ашуын телибез. Кадерле тормыш иптәшем, әниебез, нәнәебез, апабыз һәм алма апабыз, туган көнең белән котлап, шигъри юлларда бүләк итәсебез килә. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек озын гомер яссын, гөл көләч һәм яшь бул хәзергәчә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөйнеп һәм сөендереп, мең яшә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Мөхәммәд, балаларың Хәбибулла, Юлия, Хәсән, Шахноза, Хөсән, аныкларың Замира, Зинфира, Мәдинә, Ибрахим, Камила, якын дусларың Миниса, Зөһрә, Ильяна, Гөлдәр, Гүзәл, якын туганнарың Наргиза, Азиза, Әдибә, Фәридә, Акрам. Хөрмәтле Алия Сөбхан кызы, 60 яшьлек юбилейгыз мөбарәк, өстәлләрегез һәрчак бүгенгедәй түгәрәк булсын. Сезнең өчен шулай җан атып торган гаиләгез, балаларыгыз, оныкларыгыз, якын дусларыгыз һәм туганнарыгыз алдагы көннәрдә дә сезне тик шатландырып кына торсын. Бергә каршылыйсы көннәрегез кояшлы, якты мизгелләргә бай булсын. Якыннарыгызның бәйрәм күчтәнәшен сезне игътибарга җиткерәбез. Кирәк түгел алтын көмешедә, читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып өйгә кайтып кергәч, ярый әле әти яни бар.
Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Шат елмайган алар йөзләреннән, юкка чыга ару талулар. Сай хөрмәтле өстәл яннарында, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Ходай сезгә озын гомер бирсен, урап үтсен иде кайгылар. Безнең өчен дуаларда булган, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әти әни безгә сез кирәк. Әни әти безгә сез